Барыгызга да койнар сәлем. Иң яхшы җырларны, сыйфатлы клипларны, популяр башкаручыларны үзендә туплаган лаеклы хит тапшыруын башлыйбыз. Киләсе 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин, Лилия Хәйруллина булырмын. Бүгенге лаеклы хит апрель аенда соңгысы. Димәк, безне бик җаваплы эш көтә. Ул да булса нәтиҗәләр ясау. Бу айда кайсы башкаручы иң яхшысы булды микән? Монысын бергәләп ачыкларбыз. Гадәттәгечә хит парадта кызыклы темага аралашып та алырбыз. Ишеткәнегез булды микән, дуслар? 29 апрель ул бөтен дөньяда балачак хыялларының чынга ашу көне. Матур бәйрәм, шулай бит? Хит парадта катнашучы башкаручыларның балачакта хыяллары нинди булды икән? Һәм алар чынга ашканмы? Хәзер барысын да сөйләрбез. Башладык. Хит парадта катнашучыларның күбесенең хыяллары һөнәр сайлау белән бәйле булып чыкты. Кемдер прокурор, икенчесе җырчы, өченчесе укытучы булырга теләгән һәм хыяллары чынга ашкан. Татарстанның атказанган артисты Марат Галимов балачактан җырчы булырга теләгән. Күңелем нәрсәгә тартылды, шул килеп чыкты. Башка малайлар космонавт, учучы булырга теләгәндә, минем җырлыйсым килде дип сөйләде Марат. Әмма дөрес хыялланмаганмын икән. Теш табибы булсам, отышлырак булыр иде дип шаярып сүзен йомгаклады ул. Апрель аенда Марат Галимов лаеклы хитта Кошлар җыры белән катнаша. Фәлсәфи бу җырны бергәләп тыңлыйк. Җәяүле юл үтә, су буйлатып йөзә, күк киңлеген гизә, дәркемләп очалар кошлар, үзәк өзгеч аваз салып, җитә дип салкыннар кошлар, оча кошлар, күчмә кошлар, җилпи канат кагып, кошлар кебек ирекне миндә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын оча кошлар, каңгылдашы, саубулашы, зәңгәр күкне иңли, Тирә-юнны күзли, туктар урын эзли, чакрымнар гизәләр кошлар, кайтыгыз дип үткәч кошлар, килә кычкырасы дәшә, кайтыгыз зилләр гизеп, кунак булып, тагын кошлар. Кошлар кебек ирекне миндә яратам, гизмәсәм дә бөек күкне, җилпи канатларын оча кошлар, каңгылдашы, саубулашы.
Хит парадыбызны Ленур Бектемиров дәвам итә. Үзенең балачак хыяллары турында ул безгә видео язма аша сөйләде. Игътибар белән карыйк. Хәерле кич барчагызга да. Балачактагы иң ике хыялым берсе бизнесмен булам, берсе җырчы булам дигән хыялларым иде. Әле мин ул ике хыялны да тормышка ашырдым дип әйтә алмыйм. Ләкин бу ике юнәлештә бүгенге көндә эшлим. Һәм инде мин аларны чын күңелдән киләчәктә тормышка ашырмын дип уйлыйм. Gün kilip tuktap koysa eğer ömür saatinin uqları barda qalan jirde eğilişip bekleneler qaytu yolları barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işleri qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözleri Şükür kılıp yaşık bulganına Rabbim birgen bizge barısın Oyak kullar Kurir kuzeler birgen Sabırlıkla birgen zurasın Barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin Nefislerini alğa jibermişe Riza bulup yaşık barına Unutmuşa barıp basasını Bir zaman Rabbim karşına Barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin barda qalan baylık malın qalan qala işlenmegen işlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin qala vaqtında yakınlarga eytilmegen жылы sözlerin eytilmegen жылы sözlerin
Хит парадыбыздагы бердән-бер җырлы гаилә Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновларның да балачак хыяллары һөнәр сайлау белән бәйле булып чыкты. Рамил автобус йөртүчесе булырга теләгән. Балачакта автобус шоферларына бик кызыга идем. Һәр вакыт иң беренче рәткә утырып, аларның автобусны ничек йөрткәнен күзәтеп бардым. Әтием миңа уйнарга каяндыр зур роль да алып кайткан иде дип хатирәләргә бирелде башкаручы. Рамилнең хыялы чынга ашкан дисәк тә була. Хәйретдиновларга юлда күп йөрергә туры килә. Роль артында Рамил гел үзе утыра икән. Ә менә Рамиләнең исә балачакта әнисе кебек кибетче буласы килгән. Хыялы шулай ук чынга ашкан. Рамилә берничә ел кибеттә эшләп алган. Апрель аенда Хәйретдиновлар хит-парадта «Мин бәхетле» җыры белән катнаштым. Минем уйлавымча, бу клип аерым игътибарга лаек. Карыйбыз. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекә минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Балачакта хыяллар күп иде инде ул. Шунысы истә калган. Безнең мәктәптә музыкаль ансамбль бар иде.
Шунда барабанда һәм быргыда уйнаган малайларга бик кызыга идем. Әмма мине башка инструментларда гына уйнаттылар дип исенә төшерде Ринат Каюмов. Шулай да еллар узгач, Ринатның хыялы чынга ашкан. Дуслары аңа быргы бүләк иткән. Ә берничә елдан соң аңа барабанда да уйнау бәхете елмая. Менә шулай, чыннан да, синеке булса хыяллар чынга аша ул. Лайыклы хитның чираттагы катнашучысын каршы алыгыз. Ринат Каюмов, син генә аңлыйсың. Бар dünya мәйленсә тирегә, башкалар ят иткән чагында, тик синең җаныңда мәрхәмәт, күзеңдә ышаныч чагыла. Иң җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Син генә аңлыйсың, син генә, иң җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Син генә аңлыйсың, син генә, син генә. Bağımda ümitim sürülüp, yüreğim tuktatsa dibişim, sen bölüp bilirsin yüreğin, uğrayıp yazmıştan ölüşüm. İn җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Син генә аңлыйсың, син генә, иң җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Син генә аңлыйсың, син генә, син генә. Син генә, син генә, аңлыйсың, син генә, син генә, син генә. Шатлыгым, кайгымны белүшем, белүшем күңелем хәләтен. Син диеп яшәрмен күземдә, булганың өчен мең рәхмәтен. Иң җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Син генә аңлыйсың, син генә, иң җылы сүзләрне табасың, бәйлисең йөрәгем ярасын, иң кайнар хисләрең күңелеңдә. Син генә аңлыйсың, син генә, син генә. Валерий Назаров балачагында машина һәм фатир турында хыялланган, һәм алар чынга ашкан. Әмма иң мөһиме материаль әйберләр түгел ди башкаручы. Валерийның сәяхәт итәсе һәм эшеннән рәхәтлек аласы килгән. Иң зур теләге шул булган. Бу башкаручыбызның да балачак хыялы чынга ашкан дияргә була. Валерий хәзер төрле шәһәрләр буенча йөреп, үз чыгышлары белән кешеләрне сөендерә. Хыялланудан курыкмаска кирәк. Әмма хыялланып утырып кына булмый. Аларны максатка әйләндерегез. Шул вакытта гына чынга ашарлар дип үз фикерен белдерде Валерий Назаров. Безнең хит-парадта ул яратышып яшәү бәхет җыры белән катнаша. Дәвам итәбез.
Әйе, таушылаш әлі. Тормышта бик җиңел түгел табу үзең ишенең. Аббау мәхәббәтсез диләр яратмаган кешене. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Балыксыз җирдә кысылада балык булып күренә. Очраклы кавышудан күпме кеше үкенә. Һәр сарыда алтын түгел, һәр ялтыр көмеш түгел. Кемнәндер калган ярлар күп, бәхеттән өлеш түгел. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Берәү уңга карап йоклый, берәү сул якка карап. Бар мендәрләр, зар мендәрләр, ике йөрәктә газап. Сөймәгәннәр белән түгел, сөеп өзелсен үзәк. Мендәреңә иптәш түгел, җаныңа иптәш кирәк. Яратышып яшәү бәхет, яшәмәгез яратмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Яратмаган кеше белән бәхетле таңнар атмый. Лайыклы хитне Татьяна Ефремова дәвам итә. Халыкчан җырлары белән тамашачы күңелен яулаган Татьяна Ефремованың балачак хыялы да бик үзенчәлекле булган һәм ул чынга ашмаган. Башкаручы балачагында прокурор булырга теләгән, хәтта юридик факультетка керү өчен имтиханнар да тапшырып йөргән әле. Әмма нәтиҗәдә консерваториядә укыган. Мин юристларны бик хөрмәт итәм. Бу өлкә миңа кызыклы. Әмма хыялым чынга ашмады һәм Аллага шөкер дип уртаклашты Татьяна. Безнең тапшыруда җырчы татар халык җырларыннан булган тезмә тәкъдим итә. Әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Ooh.
лайыклы хиттагы чираттагы тандем ул Наилә Славина һәм Иркә дуэты. Алар барыбызга да таныш булган җырны яңартып тәкъдим итә. Тапшыруның иң яшь катнашучысы буларак Наилә Славинаның балачак хыялы әле һаман да бар. Наилә аны чынга ашар дип өметләнә. Ә хыял мондыйрак: Наиләнең танылган артист һәм композитор буласы килә. Моның өчен мин хәзердән үк бик тырышам. Вокал белән шөгыльләнәм, төрле техникаларны өйрәнәм дип уртаклашты Наилә. Без яшь йолдызга уңышлар телибез һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ağaçları iyeleşken, su şirge mileşten, sağınularımı biter idim sine göre de sileşsem. Dala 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 ike bellegem, niye dala niye yana iken benim yüreğim. Dala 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 ike bellegem, niye dala niye yana iken benim yüreğim. Ağıyla basma saldım payını saylap kına, yanlarına varır idim kuş bulup sayrap gelem. Dala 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 ike bellegem, niye dala niye yana iken benim yüreğim. Dala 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 ike bellegem, niye dala niye yana iken benim yüreğim. Birgelep jırlıyızmı? Gittik! Ağıyla soğuk dibirelle vurmasını da salmulsa, suğa salsana kalkıp çıkar bizge nasıl yar bulsa. Dalla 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 ike bellegem, niye dalla niye yana ike benim yüreğim. Dalla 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 ike bellegem, niye dalla niye yana ike sessiz yüreğim. Dalla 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 ike bellegem, niye dalla niye yana ike benim yüreğim. Dalla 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 ike bellegem, niye dalla niye yana ike benim yüreğim. Niye yana yana Марсилиянең балачак хыялы сәхнә белән бәйле була. Башта ул театр артисты булырга хыяллана. Мәктәп һәм авыл китапханәләрендә ул укымаган драма әсәре калмый. Соңрак җырлыйсы килә теләге көчәя. Һәм Марсилия җырчы булырга хәл итә.
Әмма хыялым тиз генә чынга ашмады. Мин җыр өлкәсенә урау һәм сикәлтәле юллар аша килдем дип сөйләде ул. Шулай да хыял барыбер чынга ашкан. Марсилия инде 23 ел сәхнәдә. Безнең хит-парадта ул бәхетле бул балам җыры белән катнаша. Клипын бергәләп карыйк. Бала ананың бәгыре җимеше. Ананың һәрбер әйткән сүзе балага дога булып барсын. Михрибанны ул үстердем дие, әйдә алсам иде эй балам. Бәхет тәүфигыңнан аермашы, кадерлемне газиз бер Аллам. Шәфкатьле бул балам, тәүфикле бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яши белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Тормыш дигән нәрсә шикәр түгел, авыр чакта балам бул түзел. Өлкәннәрнең киңәшләрен тыңла, кирәк тә беләйтә үз сүзен. Шәфкатьле бул балам, тәүфикле бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яши белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Шәфкатьле бул балам, тәүфикле бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яши белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Туры юлдан атла алга кара, хәвеф хәтерләргә юлыкма. Кар канатың әткәң бара, балакаем зинһар онытма. Шәфкатьле бул балам, тәүфикле бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яши белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Шәфкатьле бул балам, тәүфикле бул, яхшылыкта булсын күңелең. Намус белән яши белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Намус белән яши белсәң генә, матур булыр алда гомерең. Матур булыр алда гомерең. Матур булыр алда гомерең. Гөлүс Хабибрахмановның болашакта 2 хыялы булган. Беренчесе шәһәрдә яши башлау. Шушы зур бер механизмның бер өлеше булу. Башкаручының бу хыялы чынга ашкан. Гөлүс 9нчы сыйныфны тәмамлау белән үк шәһәргә китә һәм хәзердә Казанда яши. Икенче зур хыял исә сәхнәләрдә җырлау була. Аңлавыгызча, бу теләктә тормышка ашкан. Хәзер исә Гөлүс Хабибрахманов бәхетле картлык турында уйлый. Әмма аңа кадәр вакыт бар әле. Бу тормышның һәр мизгеленнән тәм табып, ашыкмыйча яшәргә кирәк ди Гөлүс.
аның җыры да шул хакта булачак. Тыңлыйбыз. Bir kimi nerede bilmi kileşekte Gaziz başın niler kütkenin Süyünüp de güyünüp de yaşa Sizmi kişi gümür ütkenin Ütken gümür geyler kiri koytmay Sularda bir akmay kirge Yalgışırga bizning haqimiz yo'q Gümürler birgine biriler Bəxti quyoshimiz balqib tursin Sularda saf kelish oqsinlar Ümitlarda oqlansınlar bizning Ketgan qushlar isen qaytsinlar O'tgan umr gaylar kiri qoymay Sularda bir oqmay kirga Yolg'ishirga bizning haqimiz yo'q G'umrlar birgina birilar Yolg'ishirga bizning haqimiz yo'q G'umrlar birgina birilar O'tgan umr gaylar kiri qoytmay Sularda bir oqmay kirga Yolg'ishirga bizning haqimiz yo'q G'umrlar birgina birilar Yolg'ishirga bizning haqimiz yo'q G'umrlar birgina birilar G'umrlar birgina birilar Мин бала чактан ук бик хыялый. Әти-әниемне әллә нинди идеялар белән аптыратып бетерә идем. Әмма алар каршы килмәде. Барысын да үтәделәр дип сөйләп китте Динара Сәйдбатталова. Үзенең төп балачак хыялын чынга ашты дип саный ул. Хит-парадта катнашучы күпчелек башкаручылар кебек үк Динара да җырчы булырга теләгән. Төп эшем булмаса да җырга-моңга якынайдым. Хәзер кечкенә генә булса да репертуарым бар. Җырларымны тыңлыйлар дип уртаклашты ул. Бу атнада Динара Сәйдбатталова лаеклы хитны йомгаклый. Димәк, ул хит-парадның апрель айы җиңүчесе. Котлыйбыз! Динараның «Бергәләп» дип аталган җырын әйдәгез, бергәләп тыңлыйк. Алло, улым, без бүген нигә кайтмыйбыз, яме? Безнең бүген әтиң белән бәйрәм. Без сине яратабыз, балам. Дәвәниеңне тыңла.
барсын да белерләр. Аларга үрнәк булсын безнең үткән гомер. Әле ярый син барлар бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдәгер шулай атла, алга табадыр шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Әле ярый син барлар бу якты дөньяларда. Бер-беребез өчен килгәнбез дөньяга. Әйдәгер шулай атла, алга табадыр шулай атла. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Бер офыкларга карап атлыйбыз бергәләп. Матур җырлар тыңладык. Апрель айы җиңүчесен билгеләдек. Хыял дөньясында йөрдек. Димәк, бүгенгә лаеклы хит тапшыруы тәмам. Балачак хыялларыгыз гына түгел, һәр теләгегез чынга ашсын дип телибез. Хыялланырга курыкмагыз, кыюрак булыгыз. Дуслар, тапшыруны мөһим белдерү белән тәмамлыйсым килә. Лаеклы хит тапшыруы май аенда ялга туктала. Тапшыруны төгәл бер айдан ямьле җәй көнендә кабат карый алырсыз. Тагын да яхшырып, камилләшеп, матур җырлар туплап эфирга чыгачакбыз. Ә бүген сезнең белән мин, Лилия Хәйруллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, күрешербез.